الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسوله محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله Бөтен дөньяларны, бөтен аләмнәрне юктан бар итүче Аллаһ субханһу ва тааля хәмд булсын. Ике дөньяга рәхмәт булу җәмеш пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва сәлламгә күңел түләрдән чыккан сава шәрифләребез ирешсен. Һәм бу изге җомга көннәрендә җомга намазына җыелган барча дин кардәшләребезгә Аллаһтан рәхмәтләре булсын. Җәмәгать Аллаһ Тәгалә безгә Коръән китабын бирде. Коръән китабында өчтән бер өлеше кыйссалардан тора. Пәйгамбәрләрнең кыйссалары, алдагы халыкларның кыйссалары, Аллаһ Тәгалә безгә менә шул кыйссаларны күп иттереп шулай сөйләде. Иңдерде Коръән Кәримдә. Ни өчен? Безгә шул гыйбрәт булсын өчен. Һәм шул кыйссалар арасында җәмәгать аеруча Юсуф пәйгамбәр кыйссасы теге билгеләнеп куя. Хәтта Аллаһ Тәгалә Юсуф пәйгамбәр кыйссасы дигән Юсуф пәйгамбәр дип исем белән безгә сүрәне иңдерде. Мәсәлән, Коръәндә Муса турында да бик күп сөйләнә. Бәлки Юсуфка караганда да күбрәк сөйләнә Муса турында, Муса пәйгамбәр турында. Ләкин Муса пәйгамбәр белән исеме белән сүрә юк. Ә Юсуф пәйгамбәр исеме белән сүрә бар. Ни өчен? Чөнки менә шул бик гыйбрәтле тормышы, Юсуф пәйгамбәрнең тормышы. Ул инде җәмәгать авыр вакытында кичерде һәм шул җиңеллекне дә, хәерле тормышны да күрде. Әгәр дә аның тормышына карасак, ул инде башта аны абыйлары шулай әтиләрен алдалап, шул чүлгә чыгарып, бер кыйга ташладылар, үлмәс микән дип. Шул үлер үлмәс хәлдә булганда кешеләр шул кое янына килеп су булмас микән, моны чыгарып инде кыллыкка алдылар. Кыл иттереп аны саттылар. Аннары ул нишләде? Шул кыллыкка сатылгач, бер гаиләдә булганда аны гаепләп, шулай гаепсез хәлдә төрмәгә утырттылар. Һәм нинди хәлдә булса да җәмәгать Юсуф пәйгамбәр бу очракларда һәр вакытта теге ул авырлыкларны шундый бер иманлык белән бер теге хәйлегә булсын дип аны кабул итә иде. Һәрбер авырлыкны ул аның теге бер яхшы нәтиҗәсен күрергә тырыша иде. Шул ук төрмәдә утырганда ничә еллар утырды, анда инде безгә Аллаһ Тәгалә Коръәндә сөйли, ул дәгъват эше белән шөгыльләнде. Кешеләргә иман турында сөйләде. Аннары Аллаһ Тәгалә аңар хикмәт бирде. Төш юрау мөмкинчелекләрен бирде Аллаһ Тәгалә Юсуф алейхиссәламгә. Шуннан соң падишах бер төш күрде дә, Юсуфка бу хәбәр ирешеп, Юсуф пәйгамбәр шул төшне юрады, аңлатты. Падишах моны чакырды, әйдә кил минем яныма дип. Юсуф хикмәте белән әйтте, юк, мин чыкмыйм төрмәдән, башта минем шул эшемне тикшерегез яңадан. Минем эшемдә гаеп калмасын. Бөтен нәрсәдә хикмәт бар, җәмәгать. Һәм менә Юсуф алейхиссалам бөтен нәрсәне хикмәт белән кулланды. Аннары шул патшаның шул төшләрне юрап аңлатып, мине башлык иттереп куй, мин бөтен эшләрне эшли алам дип, аны инде шул патша үзенең ярдәмчене иттереп алып, инде ул шул дәүләттә бер башлык булып китте Юсуф пәйгамбәр. Үзен эшен эшләде, аннары абыйлары килеп, гаиләсе килеп, аларны гафу итте. Һәм менә шул безгә мисал булып торырга җәмәгать тиеш. Без әгәр дә авыр хәлгә калсак та, яхшы хәлдә булсак та, без инде Аллаһ Тәгаләне онытмаска тиеш. Шундый очраклар бар, Аллаһ Тәгалә бер кешегә бирә дә, башта теге бер Факир мескен хәлдә булганда, бу кеше мәчеткә йөри, намаз укый. Аннары Аллаһ та юлларны ачып куя да, бераз кеше баеп китә дә, бераз акчалары килеп чыга да, мәчеткә йөрми башлый. Эшем күп ди. Акчаны эшлисе бар ди. Акча булмаганда җитәрлек иде акчасы да, вакыты да бар иде намазга килергә, мәчеткә килергә. Акчасы булгач, хәзер кыйммәтле машина, зур анда бер стройка алып барам ди, минем вакытым юк мәчеткә барырга ди. Менә ул җәмәгать тәкәбберлек. Менә бер яктан әле шундый авыр хәлдә булганда кеше сабыр итте. Аллаһ Тәгаләдән бөтен нәрсә дип, мин риза дип. Мәчеткә йөрде. Хәзер Аллаһ Тәгалә ачты моңар. Ләкин Аллаһ Тәгаләне онытты бу кеше. Тәкәбберләнә башлады. Аннары бераз генә бу кешегә басам басым ясый башласаң, син бит элек йөри идең, син бит элек намазны укый идең, мәчеткә килә идең. Бу кеше бераз ачуланып әйтә башлый, мин моны үзем эшләдем. Мин моны үзем булдырдым. Мин төннәр белән йокламадым. Мин хәзер дә төннәр белән бер-ике генә сәгать йоклыйм. Бу акчаны яхшы иттереп күбәйтер өчен, бу эшне эшләр өчен, бу эшләрне алып барыр өчен. Теге бөтен шул яхшы якны үзеннән күрә. Әйтми, бу Аллаһ Тәгалә миңа бирде, бу Аллаһ Тәгалә миңа юлларны ачты. Мин тагын да яхшырак, күбрәк изгелекләрне кылыйм әле. Хәзер акчам күбәйде, вакытымны күбрәк мәчеткә кертим әле дип юк әйтми алай. Киресенчә бүтән якка китә. Менә монда безгә гыйбрәт Юсуф алейхиссалам җәмәгать. Юсуф, әйе, шул дәүләтнең башлыгы булды, бер дә теге тәкәбберләнмәде. Карун кебек. Карун шулай әйтте, мин үзем булдырдым, бу минем хикмәтем, бу минем акылым, бу минем көчем дип. Ә Юсуф әйтте, юк, бу Аллаһ Тәгалә рәхмәте. Һәм икенче ягы бар җәмәгать, кеше бер авыр хәлгә калса, кемнедер гаепли башлый. Менә бераз хәлле кеше булганда, бизнес барганда, шулай акчалары булганда мәчеткә йөри бу кеше. Аннары бер авырлык килеп чыкты. Аллаһ та юлларны япты. Акчасын югалтты, бүтән бер нәрсә килеп чыкты. Кеше нәрсә әйтә башлый? Хәтта көферлеккә керә, Аллаһ Тәгалә булса иде, мин мондый хәлгә калмас идем ди. Аллаһ сакласын. Шундый сүзләр әйтә кеше. Аллаһ та юк дип әйтә башлый. Бер мәсәлән, анда баласы вафат булды. Яраткан баласы. Яки анда кайдыр бер авариягә эләгеп имгәнде баласы. Әйтә, юк, мин мәчеткә йөрдем, намазлар укыдым, ә Аллаһ та мине шундый авыр хәлгә калдырды. Мин риза түгел. Алай булырга тиеш түгел. Аллаһ та булса иде, мине мондый хәлдә калдырмас иде. Бу бер күренеш. Икенче күренеш җәмәгать кеше бүтән кешеләрне гаепли башлый. Менә фәлән-фәлән кеше гаепле, менә теге кеше шулай дөрес эшләмәде, менә бу туган миңа дөрес нәрсәдер әйтмәде. Теге бөтен ян тирәдәге кешеләрне гаепли башлый. Өченче дәрәҗә җәмәгать кеше үзен гаепли. Менә минем гөнаһым бар, менә мин дөрес эшләмәдем, менә минем нинди гаебем бар, дип үзен тикшерә башлый. Әйе, җәмәгать, үзеңне тикшерү бик яхшы нәрсә. Әйе, бәлки Аллаһ Тәгалә безгә бер гөнаһ сәбәпле безгә бер авырлык җибәрде. Андый нәрсә дә булырга мөмкин. Ләкин җәмәгать һәр хәлдә уртада калырга кирәк. Бик тиге тирәнгә кереп, кайдыр кырыйга китеп, менә минем гөнаһларым күп, Аллаһ Тәгалә мине гафу итмәс, Аллаһ Тәгалә мине шул гөнаһ өчен миңа җәзалый дип, кеше теге бөтенләй начар бер фикерләргә кереп, шундый бер гөнаһка, теге Аллаһ Тәгалә турында начар уйлау гөнаһына керергә мөмкин. Әйе, без үзебезне тикшерәбез, тәүбә итәбез, гөнаһларыбыз бар, һәрбер кешенең гөнаһлары бар. Аллаһтан гафу сорыйбыз. Ләкин теге һәрбер авырлыкны менә бу гөнаһ өчен миңа төште дип, алай теге кабул итеп бетермибез. Шул ук Юсуф пәйгамбәрнең мисалы. Ни өчен Юсуф пәйгамбәр шундый авыр хәлдә калды? Гөнаһтан сакланып, кайчан аны зина гөнаһына чакырдылар, хатын-кызлар, ул нәрсә диде? Юк, миңа төрмәгә утыру хәерлерәк. Гөнаһтан сакланыр өчен, гөнаһтан сакланып төрмәгә утырды. Тагын начаррак хәлгә калды. Шуңа күрә җәмәгать, без белмибез, ни өчен Аллаһ Тәгалә безгә ниндидер авырлыклар җибәрә. Бездән нәрсә кирәк? Беренчедән сабырлык кирәк. Икенчедән нәрсә кирәк? Икенчедән Аллаһ Тәгалә үз хикмәте белән бөтен нәрсәне бирә. Икәнлеген онытмаска кирәк. Пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи вәсәлләм аның турында нәрсә диде хәдисендә? Мин ди мөмин кешенең хәленә гаҗәпләнеп торам ди. Мөмин кешенең хәленә гаҗәпләнеп торам ди. Һәм ул хәл ди мөмин кешедән башка беркем дә юк ди. Мөмин кешедә генә ул хәл ди. Агар ди бөтенесе хәерле ди. Бөтенесе хәерле ди мөмин кешегә. Әгәр дә ди аңар бер яхшылык, Аллаһ Тәгаләдән бер нигъмәт килсә, ул шөкер итә ди шуның өчен һәм аның өчен савап ала. Аңар савап языла. Әгәр дә ди аңар бер авырлык килсә, ул сабыр итә ди. Һәм шул сабырлык өчен аңар савап языла. Нинди хәлдә булсак та җәмәгать, Аллаһ Тәгалә хикмәте белән безгә бер ул хәерлек белән кайта. Бу дөньяда кайтамы, ахирәттә кайтамы, без аны белеп бетерә алмыйбыз. Әйе, без хикмәтләрне эзлибез, карыйбыз, гөнаһларны тикшерәбез, тормышыбызны дөреслибез. Ләкин кайсы яктан безгә хәерлек килә, без аны белә алмыйбыз, җәмәгать. Һәм Аллаһ Тәгалә шуның өчен Коръәндә нәрсә ди әйтә? Кулиллахумма. Әйт ди, эй пәйгамбәр, аларга, я Раббым, мәликул мульки. Син бөтен мөлкәтнең хуҗасы. Ту'тил мулька ман таша. Һәм син ул мөлкәтне теләгән кешегә бирәсең. Ва танзигул мулька мимман таша. Һәм син ди ул мөлкәтне теләгән кешедән аласың. Теләгән кешегә бирәсең, теләгән кешедән аласың ди. Ва туизу ман таша. Һәм син ди теләгән кешенең дәрәҗәсен күтәрәсең. Ва тузиллу ман таша. Һәм син ди теләгән кешенең дәрәҗәсен төшерәсең. Аннары шуннан соң нәрсә ди? Биядикәл хайр. Шул догада, Я Раббым, синең кулыңда бөтен хәерлек. Шул кешенең дәрәҗәсе төшсә дә, кешенең дәрәҗәсе күтәрелсә дә, бу хәерлерек. Нинди шарт белән? Кеше иманлы булу шарт белән. Бөтенесе Аллаһ Тәгаләдән дип. Иннәкә аля кулли шәйин кадир. Дөреслектә син бөтен нәрсәгә кадерле. Шуны белән менә бу доганы бетерәбез. Менә Аллаһ Тәгалә безгә бу доганы Коръәндә менә шулай өйрәтте. Биядикил хайр. Бөтен нәрсә, бөтен хәерлек синең кулыңда. Һәм инде җәмәгать, менә без шул тормышта яшәгәндә, төрле хәлләрдә яшибез, бу тормыш сынау өчен, аның турында онытмыйбыз. Һәм инде менә шул сынауларны дөрес иттереп кабул итеп, дөрес иттереп үтеп, сабырлык белән, хикмәт белән, менә шул Аллаһ Тәгалә безгә әҗер-савапларга ирешергә насыйп итсен. بارك الله لنا ولكم في كل عظيم نفعنا وإياكم بالآية والذكر الحكيم إنه هو جواد كريم وسميع الدعاء.